أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خير көннәр Аллаһ Тәгалә хәерле тормышлар насыйп әйләсен һәммәбезгә дә. Ил көннәребезгә тынычлык, гаиләләребезгә бәрәкәт, тәннәребезгә сәламәтлек, күңелләребезгә мәгърифәт нурлары салып, һәрберебездән дә риза булган, һәрберебездә Аллаһы Тәгаләнең сөекле тугры куллары булуыбызны насыйп итсен. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә Кул илхәмдүлилләһ вә сәламун галә гыйбадилләзина истафа. Әйт, һәрвакытта да Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд сәнә дим, шөкрана кыл. Һәм сәлам Аллаһ Тәгаләнең хакыйкый колларына сәлам булсын, иминлек булсын. Туры юлда булучыларга. Һәм инде Аллаһу хайрун амма тушрикун ди. Аллаһ Субхана ва Тәгалә сорый. Аллаһ Тәгалә хәерлерәкме яки сез Аллаһ Тәгаләгә кушкан бер тиңдәшләрегез хәерлерәкме? Әлхәмдүлилләһ, ягъни һәрбер вакытта да Аллаһ Субхана Тәгалә биргән ризыклары өчен, шушы безне бу дөньяга китергән өчен, бу дөньяны безнең өчен төзегәне өчен, бу дөньяда безне кол иттереп сайлап куйганы өчен хәмде-сәнә әйтергә куша. Хәмде-сәнә дигән сүз, ягъни Аллаһ Субхана Тәгаләгә шөкрана дигән сүз. Аллаһ Тәгаләнең бөтен шушы тормышыбызга биргәненә шөкрана кылабыз, Я Раббым, Син безне бу дөньяда яшәтәсең, бу дөньяда ризыкландырасың, безне җегет иттең, безне олы, олы дәрәҗәгә китердең, безне бу дөньядан алып китәсең һәм җәннәтләрең белән дә хөрмәтлисең, Я Раббым, әлхәмдүлилләһ, дип әйтергә куша. Ягъни һәрбер нәрсәгә, кайда гына борылсак, кайда гына күз салсак та, бөтен җирдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте. Безгә бер вакытта да зыян салырга теләми Аллаһ Тәгалә. Безгә бер вакытта да зарар китерергә теләми Аллаһ Тәгалә. Кайсы гына, нинди генә хәлдә булсак та, шушы мөмин мөселман шушы хәленә карата үзенең файдасына икәнлеген белә. Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга китергән дә, безгә күпме ризык кирәген белмимени ул? Ризыгы беткән бу кеше бу дөньядан китеп бара. Әгәр дә инде ризыгы бар икән, димәк, яши. Яши икән, димәк, ризыгы бар моның. Үлде икән, димәк, ризыгы бетте. Аллаһ Субхана Тәгалә безгә бер авыруны бирә. Тагын да Аллаһ Тәгаләне фикерләп, анарга тагын да шушы үзләренең гыйбадәтләрен арттырсыннар өчен. Гыйбадәт, колчылык күрсәтү. Ни өчен колчылык күрсәтәбез? Чөнки Аллаһ Тәгалә «Ва ма халактул җинна вәл инс илля лиягъбудун» дөньяда яшәр өчен, дөньяда ни өчен җибәрдем? Яшәр, яшәвегез өчен. Бары тик бу дөньяда яшәгәндә гыйбадәт кылыр өчен генә җибәрдем, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Үзегезне кол итеп таныр өчен. Үзегезнең Аллаһ Тәгалә колы икәнлегегезне белүегез өчен. Мән гарәфә нәфсәһу гарәфә раббаһу. Аллаһ Тәгалә турында белмәкче буласыз, ди. Аллаһ Тәгаләне белер өчен үзегезне танырга кирәк. Кем син? Ни өчен бу дөньяга килдең? Нинди рәвештә яшисең? Кем сине яшәтә? Син шуны таныдың исә, кем икәнлегеңне таныдың исә, Аллаһ Тәгалә колы икәнлегеңне белдең исә, димәк, син Аллаһ Тәгаләне таныдың, хуҗа икәнлеген белдең аның. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, бөтен нәрсәгә. Авыру килде, димәк, сине тагын да якынайта. Мөэмин мөселман белә бер авырлык килде исә, авыру килде исә, Аллаһ Тәгалә үзенә якынайта. Ни өчен, каян беләбез? Коръәни Кәримнең аяте. Фә инна мә'әл усри юсра, инна мә'әл усри юсра. Авырлыксыз җиңеллек булмый бу дөньяда. Бу дөньяда тик томалдан гына җиңеллек килми, башта авыр була. Шуны белергә кирәк, шуны безгә кисәтеп куя Аллаһ Субхана Тәгалә. Шуның белән яшәтә. Авырлыксыз, җиңел генә менә бүгенге көндәге кайбер кардәшләребез, теге бигрәк тә яшьләр, яшь буын, инде әлбәттә алар менә бүген шушылай җиңел генә, шушындый бөтен нәрсәне тормышта алмакчы булалар. Булмый. Тешең тырнагың белән, тырнакларыңны сындырып, тешеңне кыса-кыса камашыңнан кан киткәнчә кадәр Аллаһ Тәгалә шушы кушкан дөньяда хезмәт итмичә, тырышмыйча, үзеңнең бер сәламәтлегеңне, вакытыңны, мөмкинлегеңне корбан итмичә бу дөньяда бер уңышка Аллаһ Тәгалә каршында җиңел бер тормышка ирешеп җитеп булмый. Олы кешеләр бөтенесе дә моны әйтәләр. Олы кешеләр, чөнки тормышны яшәделәр, тормыш тәҗрибәсе бар. Тешеңне кысып, Тырнакларың белән казый-казый, тырнакларың сынып беткәнчә кадәр, тешеңнән, камашыңнан кан киткәнчә кадәр, маңгай тирләрең кан булып чыкканча кадәр тырышырга кирәк бу дөньяда. Дөньяңны алып барыр өчен дә, ахирәтең өчен дә шулай ук. Ахирәт тә шулай ук. Әлхәмдүлилләһ, һәрбер нәрсә өчен. Кайбер кешеләрдән сорыйлар, яңадан бер тормыш бирелсә, ничек яшәр идең, ди. Шулай ук яшәр идем, ди, күбесе әйтә. Аллага шөкер чөнки. Әлхәмдүлилләһ, шундый тормыш бирелгән. Ләкин бит кайберләр әйтә, менә хәзер кечкенәләргә карыйбыз, балаларга, яшьләргә дә. Алар инде менә намазлы була, без картайган көнне генә килдек. Яңадан тормыш бирелсә, ничек булыр идең? Шулай ук булыр идем. Чөнки хәзерге яшь бала, хәзерге яшь җегет берникадәр җылдан соң мөртәтлеккә китүе мөмкин. Булды тарихта. Бөтенесе дәррәү мөселман иде, большевиклар килде, революция килде, бөтенесе коммунист булды, бөтенесе большевик булды, намаз китте, зикер китте, бер нәрсә калмады, әти-әни хөрмәт юк, хатын-кызга хөрмәт юк, чишенеп бетте. Бөтенесе мәдрәсә бетергән, бөтенесе диде. Бездә генә түгел, Россиядә генә түгел, Азия булсын, гарәп илләрендә булсын, бөтен дөньясы шулай ук. Шуңа күрә бирелгән тормыш, син ничек үттең, кайберләре теге гаепләргә яраталар, әнә алар гомер буе җөргән, тегеләй болай җөргән дә, хәер картайгач тәүбә кылырга килгән. Аллага шөкер, тәүбә кылырга килгән. Аллага шөкер, картайгач кешенең акылы урынына утырган да тәүбә кыла. Алла Субхана Тәгалә тәүбәләрне кабул итүче. Әстәгъфируллаһ дип бер әйтеп куйган олы кешенең тәүбәсе мең тапкыр әстәгъфируллаһ дип әйткән яшь кешенең тәүбәсеннән көчлерәк. Ни өчен? Тегенең чөнки әле башында дөнья. Ә карт кешенең, олы кешенең башында ахирәт. Бүген иртәгә китәм дип әстәгъфируллаһ дип әйтә ул. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, бөтен хәлгә. Безгә шушындый тормыш бирелгән, Аллага шөкер, бүгенге көндә Аллаһ Тәгаләне танырга насыйп ителгән, әлхәмдүлилләһ. Ризыгыбыз шуның кадәр булган, Аллага шөкер. Шундый дәрәҗәгә ирештек, Аллага шөкер. Әлхәмдүлилләһ. Кул әлхәмдүлилләһ. Бөтен вакытта, бөтен халәттә әлхәмдүлилләһ дип әйт. Вә сәламун галә гыйбадилләзина истафа. Һәм Аллаһ Тәгалә юлында хакыйкый рәвештә мөэмин мөселманнарга имин бул. Синең кулыңнан, телеңнән, хәрәкәтләреңнән башка мөселманнар, башка кешеләр имин булсын. Бигрәк тә Аллаһ Тәгалә юлында истифа кылган, ягъни Мостафа дәрәҗәсендәге булган, туры юлда булган мөэмин мөселманнар, ихлас булган мөэмин мөселманнарга тел тидермә. Кул күтәрмә. Без Коръәннән шуны укыйбыз. Иблис ләгънәтуллаһи галәйһи киресен эшләттерә, мөэмин мөселманнардан туры юлда булган мөэмин мөселманнарны бер-берсенә тел күтәрттерә, кул күтәрттерә, каннарын койдырттыра, малларын талаттыра. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә бер-берегезгә Мухаммадур Расулуллаһ вәлләзина мәгәһу Мөхәммәд саллаллаһу барлык мөэминнәр аның белән бергә Әзилләтун галәл муъминин, мөэмин мөселманнар каршында түбәнчелекле, әгыйззәтун галәл кафирин, көферлек каршысында алар гыйззәтле, көферлеккә бик каты торалар, яратмыйлар. Юк, киресенчә, шушыны боздырттырып, киресенчә, шайтан мөэмин мөселманнарны кыйнаттыра, бер-берсенә арасына керә, башкаларга көферлеккә җылмайтырып, ләббәйкә дип әйттертерә. Шунардан сак булырга кирәк. Шуны аңлап, бүгенге көндә аңлап, Аллаһ Тәгаләгә шушы тормышыбыз белән килеп җиткәнбез икән, әлхәмдүлилләһ, һәм инде сәлам әйтәбез. Имин булсын бездән. Барлык мөэмин мөселманнар да бездән имин булсын. Телебездән дә, хәрәкәтләребездән дә, кулларыбыздан да. Бер мөэмин мөселман, әл-мөэминун вәл-мөэминат, багдухум әүлия баг, ли баг. Бер мөселман, ирләр, хатыннар булсын, бер-берсенә алар иң якын дуслар, кәлбуньянин марсус, бер бөтен бина кебек алар. Бинаның бер кирпиче төште исә бөтен бина ишелүе мөмкин. Бер тән кебек, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Тәннең бер җиренә чәнечке кадалса, бөтен тәнгә температурасы күтәрелә, бөтен тән сызлый башлый. Шуның кебек мөмин мөселманнарга вә сәламун аләлләзина истафа. Шулай дип әйт. Әлхәмдүлилләһ дип әйт тә, имин бул, иминлек булдыр башка шушы туры юлда булган мөмин мөселманнарга. Аллаһу хайрун әмма тушрикун. Аятның дәвамы бу Нәхл сүрәсендә. Аллаһ Тәгалә хәерлерәкме яки сез уйдырма рәвештә үзегезгә, нәфсегезгә туры килә торган нәфсегезгә җайлы килә торган шушы Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кылган әйберләрегез хәерлерәкме? Нәрсә ул нәфсегезгә туры килә торган? Нәфес теләгән, Аллаһ Тәгаләне оныттыра торган, мин-минлекне китереп чыгара торган нәрсә хәерле, хәерлерәкме? Яки Аллаһ Тәгаләме? Аллаһ Тәгалә бу дөньяны бар кылган. Бу дөньядагы бөтен нәрсәне бар кылган. Синең күңелеңдә Аллаһ Субхана Тәгалә бар кылган нәрсә урын алды исә, бөтен җаныңны, тәнеңне шул биләп алды исә, Аллаһ Тәгаләне оныттырды исә, бу нәрсә булды? Мин-минлек килеп чыкты исә, бу Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш кую булды, ширк булды. Ниндидер бер потка табыну, күрәләтәй бер икон тактасына яки анда бер потка табыну дигән сүз генә түгел ул ширк. Ул синең Аллаһ Тәгаләдән оныттыра торган дөнья белән мәшгулиятең, дөнья белән шөгыльләнеп шөгыльләнә синең башыңда бер генә мизгелгә дә Аллаһ Тәгалә исеңдә калмавың, дөнья Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш булуы. Бу да ширк. Кайберләре югыйсә гади мөселманнарны монсы мөшрик, монсы кяфер, монсы тегеләй, монсы болай дип ширек, ширек дип йөриләр дә. Димәк, нәрсә аның мин-минлеге бар. Мин күбрәк беләм динне дигән төшенчәсе Аллаһ Тәгалә турында уйламый. Мин күбрәк беләм. Сезнең намазыгыз намаз түгел, сезнең кылган зикерегез зикер түгел. Сез дөрес укымыйсыз, Коръән укыйсыз. Ярамый торган нәрсә намаздан соң Коръән уку диләр. Бу шулкадәр ярамый торган нәрсә әйттереп чыгаралар. Хәтта инде әнә кафирлар хәтта хәерлерәк. Сезнең монда намаздан соң Коръән укуыгыз кафирларның көферлек кылуларына караганда кабахәтрәк дип әйтүчеләр бар. Валлаһи бу шул кадәр дәрәҗәгә җитте. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аллаһу хайрун амма тушрикун." Аллаһ Тәгалә хәерлерәкме яки сезнең тиңдәш тотуыгызмы? Синең мин-минлегең, нәфсең тулы, акылың, җаның, фикерең, дөнья тулган да, син үзеңне әллә кем дип санап йөрисең, башыңда Аллаһ Тәгалә, күңелеңдә Аллаһ Тәгалә калмаган. Аллаһ Тәгалә карап тора миңа дип ояла белмисең. Сөйләгән сүзеңнән ояла белмисең, кылган хәрәкәтеңнән ояла белмисең дә, син башка кешеләрне Ширектә гаеплисең дә, шул ук вакытта үзең Аллаһ Тәгаләдән башка бер тиңдәш тотып йөрисең. Шуңа күрә кулилхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә хәмдү сәнә әйт, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Ва сәламун галәлләзина истафа, һәм сәлам булсын Аллаһ Тәгаләнең юлында туры баручыларга дип әйт. Аллаһу хайрун амма тушрикун. Шуны бел. Аллаһ Тәгалә хәерлерәкме яки Аллаһ Тәгаләгә тоткан тиңдәш булган Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшләр тотуыгыз, ширк кылуыгыз хәерлерәкме? Шуннан качыгыз, шуннан сак булыгыз ди. Раббана атина фид дөнья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва кина азабаннар. Аллаһ.